MTV. Сәлем, дуслар! Ялкымлы койнар сәлемнәремне сезгә гадәттәгечә мин, Лилия Гимаддинова юллыйм. Якшәмбе кичнең иң матур традицияләренең берсе сезгә татар шоу-бизнесының яңалыкларын җиткерү. Популяр җырчылар Алсу, Илсия Бәдретдинова, Ләйсән Мухиеваның шәхси тормышындагы яңалыклар киләсе бер сәгатьтә. Киттек! Татар җыры эстрада фестиваленә санаулы көннәр генә калып килә. Татар милләтенең җыр моң дарьясын үстерүгә зур өлеш керткән әлеге чараны сез дә күрергә тиеш. Эстраданың иң шәп җырлары һәм иң танылган җырчылары бер урында җыелачак. Син дә килми калма. Белешмәләр өчен телефон 596 196. Безне һаман юллар йөртә, офыкларга таба иртә. Бураннарда җыр сузылса, җанга җылы. Юлдаш якта, юлдаш булар, михнәтләрдән саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар җыры. Юлдаш якта, юлдаш булар, михнәтләрдән саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар җыры. Илсия Бәдретдинованың Казанда концертлары узды. Гадәттәгечә халыкка бик якын җырчы тамашачысын елатты да, җырлатты да. Илсия хит җырлары белән бер рәттән яңа әле генә табадан төшкән җырларын башкарды. Араларында вафат булган ире, танылган журналист Илфак Шихапов белән дуэт та бар иде. Мин Илфак белән һәрчак дуэт җырларга хыялландым. Бу аның үләр алдыннан язылган җыры, бер генә куплет. Мин аның белән беренче һәм соңгы тапкыр дуэт башкарам, дип белдерде ул. Башта аудио язмага яздырылган җырлавы куела, аннары Илсия җырны дәвам итә. Шулай итеп Илсия төзәлеп бетмәгән яраларын кабат яңарта. Әлеге яңалыкка өстәп тагын берсен җиткерәм. TMTV Production коллективы белән берлектә Илсия Айдар Тимербаев иҗат иткән җырга клип төшерәчәген дә хәбәр итте. Клипны көтеп калабыз. Хәлемә кермәгез юатып, юаныш табарлык юк шуты. Өйрәтмәгез ничек яшәргә, сүндердем күңелдә юк утым. Дәшмәгез, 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 тимәгез, тимәгез ярама. Артык зур һәм тирән ул яра, йөрәгем урталай ярыла. Дәшмәгез, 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 тимәгез, тимәгез ярама. Артык зур һәм тирән ул яра, йөрәгем урталай ярыла. Танылган җырчы якташыбыз Алсу имиджын үзгәртеп чәчен сарыга буяткан. Моңа кадәр тышкы кыяфәтенә әллә ни үзгәреш кертмәгән Алсуны мондый амплуада күрү күпләр өчен шок булган. Җырчы образын яңа клипы өчен үзгәртә. Алсу моңа кадәр социаль челтәрләрдә тиздән сезгә зур сюрприз ясаячакмын дип хәбәр иткән була. Ләкин берсе дә мондый ук үзгәрешләр булыр дип уйламаган. Сандугашым бик сайрыйсың, ни моңым бар бу айда. Мин дә синең кебек моңлы сабыр идем шулайда. Сандугашым güzelim, тибрәтмә тал үзәгә, түзәргә калгач түзәрмен. Ләйсән Мухиева
Дубайдан кайткан. Салкын Казаннан арып киттем. Шуңа күрә чемоданнарымны тутырып, яхшы кайфны кыстырып, җылы якларга ачтым дип сөйләде яшь башкаручы. Ләйсән көндезләрен Дубайның тарихи урыннарын карап, матурлыкка сыкланып йөрсә, кичләрен кичке Дубай белән сыкланган. Төнге клубларда күңел ачкан. Төндә Бурж Халифаның ничек матур булуын күрсәгез дип мактанды җырчы кыз. Gün ardından günler öter Dirilir düzülür resim kebek Tek onun maturluğuna İsim gitmişsin ne kötek Fayda sine tabarma Күпләр татар теле янәшәсендә барган проблема хакында ишеткәндер. Бу атнада татар эстрадасы җырчылары башкаланың Бауман урамындагы Йолдызлар аллеясында татар телен мәктәпләрдә укытуны яклап, туган тел флешмобын уздырды. Алар бергәләп туган тел җырын башкардылар. Флешмобта җырчылардан Фирдус Тимаев, Салават Миңнеханов, Филус Кахиров, Айрат Ильясов, Булат Байрамов, Ләйсән Махмутова, Булат һәм Дилә Нигъмәтуллиннар, Илсия Бәдретдинова һәм башка җырчылар, шулай ук радио хезмәткәрләре, татар теле укытучылары катнашты. Моңа кадәр җырчылар Инстаграмдагы аккаунтларында татар телен яклап, видеороликлар урнаштырганнар иде. Яшь җырчы Айрат Гәрәев яңа җырларының берсе «Әткәй-әнкәй» җырына клип төшергән. Башкортстанда иҗат итеп яшәүче Рәүфә Нурмөхәммәтова иҗат иткән әлеге җыр юкка гына сайланмаган. Тормышыбызда әти-әнидән дә кадерлерәк кеше юктыр. Барыбыз да алардан ерак яшәсәк тә сагынып яшибез дип сөйләде җырчы. Клип Казан краенда төшерелә. Җырчы кечкенә артист Исламга зур рәхмәтен җиткерде. Суык булуга карамастан барысын да тиешенчә башкарып чыгарды егет дип сөйләде җырчы. Әткәй-әнкәй җырына төшерелгән клипны карабыз. Күңелегезнең барчылысын әти-әни безгә бирдегез. Барыбызга да бәхет теләп озын юлга җибәрдегез. Әти-әни безне көтә,
Кайтыр юлдан olмыйча үзләрен рәхмәт әйтеп барсы өчен кочып алыр идем үзләрен әттияны безне көтә Кайтыр юлдан olмыйча үзләрен рәхмәт әйтеп барсы өчен кочып алыр идем үзләрен Буйыкмагыз килгән күзләргә Җилләр тәрәзәгә какканда Өйгә нурлар алып кайтырбыз Алсуланып таңнар атканда Әттияны безне көтә Кайтыр юлдан olмыйча үзләрен рәхмәт әйтеп барсы өчен Кочып алыр идем үзләрен Әттияниләргә телик гомер Кабул була бала теләге Безнең өчен әрне титмәсен Кадерлеләр безнең йөрәге Әттияны безне көтә Кайтыр юлдан olмыйча үзләрен рәхмәт әйтеп барсы өчен Кочып алыр идем үзләрен Әттияны безне көтә Кайтыр юлдан olмыйча үзләрен рәхмәт әйтеп барсы өчен Кочып алыр идем үзләрен Кочып алыр идем үзләрен Кочып алыр идем үзләрен Эх, кочып алыр идем үзләрен Дамир Зиннатуллин кыланып та караган. Татар эстрадасының яшь җырчыларын бергә җыеп, курткыткан да, елаткан да, көлдерткән да, тотып кара дип аталган әлеге уенны сез дә карап узыгыз. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы сезнең өчен кичкенә генә сюрприз әзерләде. Ул да булса популярлашып килгән челлендж. Тотып кара дип аталган челленджны без сезгә артистлар белән ясарга тырышачакбыз. Әлеге коробкада, махсус коробкада без төрле предметлар яшерәчәкбез. Анда булырга мөмкин йомшак уенчыклар, яисә таракан, яисә елан, яисә ташбака. Белмим нәрсә булыр. Инде артистларга барлык предметларны тиз арада белеп алырга кирәк булачак. Күргәнегезчә анда 2 тишек. Кулларны тыгып, нәрсә икәнен белеп алырга гына кирәк булачак. Кем инде тиз арада моны белеп ала, без инде әлеге артистны җиңүче итеп билгеләячәкбез. Безгә бүген ярдәм итәчәкләр. Шакырылган кунакларыбыз, дусларыбыз, егетләр, кызлар, сәлам. Сәлам. Менә шулай бүген атмосфераны сезгә ясарга кирәк булачак. Нәрсә генә булмасын, ләкин анда динозавр бар сыман сезгә кычкырып яисә әйтеп торырга кирәк булачак. Сез әзерме? Әзер. Ничегрәк булыр икән, без үзебез дә белмибез. Хәзер инде берничә мизгелдән башлап җибәрәчәкбез һәм артистыбызны студиягә, яныбызга чакырачакбыз. Менә шундый рәгайбер. Әйдә Диана, рәхим ит. Сез... Әйдә. Kaşık gitti. İkinci kullanıldı. Sen Anne yürü. Kulasına yürü. Әйдә. Кайдасың? Менің бұл фишка, менің қоларым супер сизгерішін де бүтін әйбір. Сен бәлки тығылмайсыңдыр? Жоқ, бұлай тұрып көрем. Ол ері қара қолыңа келмесін. Тешлемеймісің? Тешлей. Қорқам мен. Мен балашақта ғана түрлі жерге қолым тыққан бар. Әйдә.
Қойда? Қорқыта. Кет. Нәрсе бұл тәлінкер сөйле? Сен все білдің. Бұл нәрсе бұл. Екі қол білән тығылма. Айда. Бір қол білән тығыл. Жуклар что ли анда? Вақыт бара. Аха. Ну yok, нәрсе сол. Мен аладым. Нәрсе екен бұл. Бұл не? Как Кока-Кола конфетлер түгілесің. Яши тұрған әйбір бұл. Бұл не бұл? Не бұл? Менің білеке шақта мен мұны бекер атайым. Желе, конфет. Қорқыныш. Мармелад бұл. Әйтейсімен. Үтірәсін қорқытып. Егітлер, сіз әзір ме әйді? Но бұл әйбір сіңа червячоклар ғына төгел, Сіз соғышынар ғына бигірек төгел. импульсивно реагируете, қарасы. Әйді. Бармағыңды мұса тығып қарайынды. Әбенің кәләтінде бар дейін. Силе, нәрсе? Тұтып қарайық әлі. Су! Йоқ. Тұқта, суда кімдір? Асқара. Жынына қадар, жынына. Жені бар тұраны. Мен алардан вообще құрғам, нешік? Нәрсе бұл? Қая кірген кебек болды? Бәленке кішкіне. Мұнда су. Тиме. Маңға сөйле. Мойлы нәрседір, мойлы. Майлы. Бәлгі исінерге ярай ма қолы? Исіне қора. Нәрсе ескеле? Мармелад isi келе ғана. Бұл варенье. Холодец? Ну, йоқ. Почти енді. Ол төгіл бет енді, ол төгіл. Бек стресс нете бұғай бұл? Желе. Желе, не дейдір, тігі. Липучка. Лизун. Лизун бұлай, айы. Лизун. Бұл не? Лизун, айы, лизун. Лизун, айы, дұрыс. Әдемнісін біліп қара әлі. Егітлер. Мұнда мен сеңа тәқдем етер едім бір бармақ білән, бір қол білән тығып қараға. Аларының реакциялары бектеге о деп болмады. Ол живой ма? Живой. Так қойлаңын, так. Да, мен құрқытма. Қойда. Жырла. Қорқытпағыздар олай, пожалуйста. Оф, емшақ. Атышлары бар ма? Бар. Қара тішлері. Нәрсе жей ол? Başından tut, başından. Ağzından. Kızım! Oldu. Ağzına takma, ağzına. Бұнда не дейдір сілкіне тұрған айбір. Қарайым. Бұл піси. Сен өзің піси. Піси бітілді. Отырып тұра. Не піси түгіл бұл? Піси түгіл? Нәрсе енді бұл? Бакс Банни. Тішлемесін түгі? Қоян ма бұл? Қоян? Куян. Сіз енді мені көптенден алдайсыз нәрсек.
Мен тамашашылар янына басып. Ярдәмчеләр. Дуслар, сезнең реакциягыз мине Моны бик кайдан алдыгыз? куркыта. Сыйды бу монда. Таптык инде, тапты. Син яраткан каннар монда. Дип әйтте ди Дамир. Отменяется все. Пока. Табылгыз. Балык? Evet. Щука. Щука татарча ничек була, Рамил? Şuke. Щуке. Ничек була? Şuradan indi. Ye, конечно, ye. Корысы килет яктан. Не живой. Живой он просто зур. Дамир. Теге кушмакларда көп. Әйдә, кир, ара. Бу ана. Беренчедән мин беләм, мондай бер факт, то что TMTV каналында әле бер артистында үлгәне юк. Беренче. Кайчан булса да беренче тапкыр булырга тиеш. Юк. Бу тапшыруда булмастыр, ул чөнки белмим теге. Ну покага әле нормальный әйберләр булды бит инде. Әйдә. Паук түгелинде бу. Тәрикәшне Шендайны нәрсә? как обычно. Ну тагы нәрсә тукып куйганнар. Живой. Анысы живой, мен сиңа предупреждаю. Эшләргә может. Әйдә. Эшкәрәк. Кадәр башыннан ал. Тып башы алдарак башы. Ашарга. Әйдә. Китай кызлары ярата ашарга. Ушира грязь. Бәләкәй чакта яңгырдан соң кызыл балчыкны уганда менә шундый нәрсә чыга. Шул кызыл балчыктыр инде бу. Рамил шундый уенчыклар белән уйнаган димәк. Рамилнең тарихын белдек. Ну минем бик теге авыр булды балачагым минем уенчыкларга. Уенчыкларны үзем ясадым. Шуңа күрә мин кызыл балчыклар уйнадым. Уенчыкларны үзем ясадым, акча юк иде. У аның ясы гына. Дигәндәрәк аста ул үзе. Нет ничего. Стресс менә. Икенче вариант була ала бу теге камыр. Син үзең камыр. Әйдә, вариантлар. Тот. Білмеймін вообще, башқа бір нәрсе де келмей, білмеймін. Мен қорқам, бұл жәнім көкілейінді. Әйдә. Дан әлі, анда без комментарий, пожалуйста. Сөзім. Нәрсә бу? Ой, пластилин? Пластилин. Ой, менә. Үлгән ахрысы. Пластилин. Пластилиннан камыр дип әйтәләр инде аны. Яшь балалар өчен развивающий теге иретә торган. Плейдо. Буялма, ул буяла, кстати. Хәзер Диана синең чират. Белергә нәрсә инде анда? Нәрсә вообще? Жынла. Вот жынла и все. Вакытты сузма, ал. Сразу. Мен сиңа әйтәм. Сразу ал. Кулыңны төшердә ал. Менің йөрәгем дип тора. Бу әйбергә тимәсәң яхшырак минем уйлавымча. Тырный. 100%. Жынла. Хәзер токтам. Кичкенә әйт, кичкенә. Рамилха берәбердән куркмыйдыр инде ул. Yo, мин курыкмыйм вообще. Мин үземне тырышам теге спокойно, бер нәрсәгә дә игътибар итмичә, курыкмыйча. Әйдә инде нәрсә син? Әйдә инде тукта, ушыкмам, син үзең әйтмешли. Может анда опасный әйберләр. Мин гермә бу җирдән башлыйм. Монда син беренче җавап бер, тәлинкә бармы, юкмы? Тәринкә юк. Мен куркам. Әйдә, мин сине поддержу монда. Юк, монда куясың ул. Шунда син тиясың. Ага. Кашта инде ул, кашта. Кайда?
Қойдасың? Изle. Что это? Что это? Не знаю, что это. Не знаю, что это. Что это? Ете гәрәткән бәрәңге. Бәрәңге түгел бу, әйдә. Бәрәңге түгел. Алайса, не? Искереп беткән каткан помидор. Моның фантазиясы вообще яхшы эшли. Ну, мимо теннисный мячик дип әйтәм, но бу бик идеальный форма түгел. Ну, логически уйласа, бәрәңгегә охшаган дигез җонлы, ну, киви була инде. О, бир бишне. Бишне бир. Җонлы. Бәрәңге. Бәрәңге. Син бәрәңге. Бу бәрәңге. Яйса киви. Киви. Минем уйлаушым да. Җонлы. Җонлы фрукт, әлбәттә инде киви. Диана, әйдә ашам. Күп сөйләп тормыйм. Әйдә, курыкма, кер, кара. Ничек курыкмыйсың, кара син аларның реакцияларына. Анда кызыксына. Әйдә. Әбинең сарайында ул бит бар инде. Моннан карап торам, моннан кызыграк була. Кулым белән башыннан. Ал инде кулым белән. Әйдә, курыкма. Кулдан алсам син аны ал. Ничек курыкмаска? Ал башыннан ал. Булды инде. Тимей. Король зур. Зур. Әйдә инде, кара инде. Диана Тащитинова югалды. Әйдә. Юк, нигәдер. Ну, бу бик куркыныч әйбер. Йылан! Әйдә, ашып күрсәтәм. Кил монда. Мин яраткан предмет минем өчен. Әзрәк кенә җалим да мин. Мине? Или... Әбинең сарайында. Урыслар әйтәши с Богом. Әйдә, Аллаһка тапшырдык. Лучше сразу. Карама. Ул селкенә торган әйберме? Шабып йөри торган. Ул кем әйтә, юк кем әйтә, ие. Селкенә. Ярар, селкенә булсын, селкенсен. Аннары күңелеңне иснәп тора. Балык. Бу пластилин гына бит инде бу. Пластилин. Әйдә. Белмибез, кара, тотып. Юк инде аларны. Тып. Кызлар яратган әйбер. Искәрәк күтәр булны искәрәк. Әй, сол кулны. Все, кайтарабыз дип әйтә. Живой. Иң кызык әйбер ул безнең монда. Бу иң кызык предмет. Реакция яхшы. Әйдә. Дамир, мин куркам. Уф. Син берәр-бердән куркмаска тиеш. Әйдә. Хоп. Ике куллап. Ике куллап тотсаң, ул тынычлана. Хыт. Барма. Син кайсы бармагың жалкы түгел, шунсын. Тык. Кайсы жалкы түгел? Перчатки берега. Менә бу сүз жалко. Менә бу сүз жалко. Минем уйлавымча, ул синең тавышыңнан курка. Син түгел. Нәрсәсең бу? Әйдә. Менә Монда да бар, монда да бар. Бөтен җирдә. ул исән түгел. Кулыңны тык менә булай. Анары теше раска. Ике бармагыңны тип кара. Ике бармак белән. Килеп бармагың белән. Нәрсә?
Сумка инде, сумка. Бу әбинең сумкасы инде. Кожаная сумка инде. Йылан җәмәгать. Җәмәгать йыланды. Әйдә, кил монда. Яратасыңмы сен аларны? Мен алардан курыкам, но тутарга мен аларны курыкмыйм. То есть, аларның тәннәре шундый приятный. Рамил, әйдә. Крепись, тырыш, кыюлыгыңны күрсәт. Сіз енді мені көптәннен алдыйсыз нәрсе. Курыкмыйсыңмы? Әйдә. Bu yok bu. Yok indi. Bunda bir tane girene. Naigran. Ay что-то. Onda bir нәрсе дә юк инде. Булайдан. Ay шул yok indi нәрсәсе монда. Шуның өчен. Бу килегенә. Yok, bu yumşak neydi? Бу йомшак, Бүләк. А? Атыңа яхшы бүләк. Яхшы беләк. Авырттырма только, яме? Әйдә. Yok бит селкенде. Мин моның нәрсә икәнен, по-моему, догадываюсь. Догадываешься, һәм нәрсә икән анда? Потому что Уйри. Ул үлгән? Үлгән диләр. Селкенәме? Селкенәм. Мин куркам аны тотырга. Потому что мин беләм нәрсә икәнен. Мен булышырга кирәк. Мин беләм. Юк, мин беләм аны нәрсә икәнен, мин куркам аны тотырга. Но шулай да мин бит үземә сүз бирдем. Мин Син бит егет, кызлар арасында берәү генә булдыр инде. Әйдә инде. Бу, короче, зур какой-то, зур, бик зур. Елан. По-моему, юкмы? Нәрсә? Зур елан или нәрсә. Җавапны үзенә генә күрсәтик. Молодец. Ну, тотырга курктың, дөресен әйткәндә. Мин курыктым. Менә шул әйбер иде монда. Офигеть! Шулай итеп, дуслар, предметларны безнең килгән кунаклар, артистлар карадылар, тотып карадылар, курыктылар, эмоциялар күп иде, шактый иде. Тавыш буенча җиңүче безнең кем дип уйлыйсыз? Ләйсән Мухиева. Иң тавышлы, иң каты кычкырган катнашучы. Иң кыю ул да булса безнең Рамил Закиров. Егет, кызлар арасыннан иң кыюы һәм тавышлысы дип әйтәсем килә. Кутсак типте әйтергә яратучы ул да булса Диана Тажидинова. Но вакытка килгәндә, килеп әйтсәк, ул да булса инде Алима Сафина 5 минутта 1 секунд белән җиңеп чыкты. Шадымы сезгә? Ничегрәк менә? Шәп булды. Бик жады, бик куркыныч дуслар. Билгесезлек бик куркыта, менә нәрсә икәнен менә тотып карарга. Булай бик кызыклы рубрика, миңа калса, әле киләчәге дә зур булыр бу рубриканың. Шуңа күрә әйдәгез, алга. Рамил Закиров әйтте, Алла бирсә киләчәге булыр. Алима Сафина җиңүче, нәрсә әйтәсең? Мин әлеге теге прихожу себя дигәндәй бу куркудан. Киләм. Менә бүтән рубрика, яме? Җиңүчегә без бирәбез әлеге еланны. Алып кайтып китерсең, дуслашырсың. Дуслар, сезнең белән тотып кара рубрикасы челленджи иде һәм безнең кунаклар. Рәхмәт, сау булыгыз. Пока-пока. Сәгать дәвамында сезнең белән мин Лилия Гимаддинова идем. ТМТV каналының официаль аккаунтына язылып, безнең һәм татар эстрадасының яңалыкларын күзәтеп барыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр дип мин сезнең белән саубулашам. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу. TMTV